Кашаева Гөлназ, Фәнит кызы, башкортларым, уку кирәк. Мифтахетдин Акмулла. Башкортларым, уку кирәк, уку кирәк. Арабызда наданнар күп, уку сирәк. Аңгыра аюдан Уралдагы курккандай. Эй, туганнар, наданлыктан курку кирәк. Илтифат ит, укудадыр шәрәфәтләр. Җәлиллектән килә ятыр зур афәтләр. Укыганнар күктә очыр, суда йөзер. Юктыр анда әүлиялек, карамәтләр. Укыганга бу дөньяда җәлал булыр. Харам дигән күп шәйләр хәләл булыр. Бәхет, дәүләт шишмәсе ашам дисәң, гыйлем һөнәр бердән-бер чара булыр. Алтыга берне кушып, сан 10 булмый. Сәгатьне алга борып, көн төн булмый. Белемлелек арсланнан көчле батыр. Шуңа атланмый, синең төшең һич өн булмый.